Тапшыруда айырым концерт иртәсе бүген Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Асия Шамил кызы Аблязовага юллана. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шуңа бар якыннары бергә җыелып, безнең тапшыру аркылы аны назлап, сөеп, яратасылары килә. Беренчеләрдән булып иң изге теләкләрен кызы Гөлназ, яраткан кияве Рафаэль белән, балалары Артур, яраткан юлдашы Юлия белән, Ксения һәм кичкентүк оныгы Амирчик, кыдагыя Гүзәл Миясәровна да җиткерәләр. Бер бала адашкач сораганнар: "Синең әниең кем соң?" дип. "Иң гүзәл кеше минем әнием" дип җавап бирә бала. Без балалары өчен иң гүзәл, сабыр, акыллы, тәвәккәл кеше ул әниебез Асия Шамиловна. Әниебез безнең уникаль шәхес. Аның күңеле шул кадәр матур, акыл зихене сыкландырырлык. Без аңа сыкланып, аннан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, оныкларыңа кадерле дәвәни. Кызганычка каршы, әтиебез белән бергә иңне иңгә куеп, дус, тату, безнең өчен үрнәк гаилә булып яшәвегез 4 ел элек өзелде. Без балаларыгызны үстереп, укытып, башлы күзле иттегез. Хәзерге көндә үз гаиләбез белән яшәп, туган нигезгә кайтканда кычак җәеп каршы алуың өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Балаларымны да үстерешергә ярдәм итүең безгә бик олы терәк булып тора. Киявең белән дә син уртак тел табып, дус булып, улың белән аралашканда яшәп киләсең. Тормышыбызга ямь өстәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларыңда бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насип булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Тәрәзләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын иде нигезебез. Сагынып көтсен иде безне газиз әни, өзелеп көтсен иде газиз әбиебез. Хөрмәтле кодагыем, җиттең син бик матур гомерлешеңә. Мин бала оныкларым теләкләренә кушылып, сине шулай ук ихластан матур туган көнең, юбилеең белән котлап китәсем килә. Син чын хатын-кыз үрнәге. Уңган хуҗабикә генә түгел, бик ачык, шат күңелле, кардәш җанлы кодагый да. Һәр вакыт бер-беребезне аңлашып яшәвебез дә мине бик шатландыра. Бу алда да шулай булсын. Юбилееңдә сиңа кырыштай саулык, исәнлек, олы шатлыклар телим. Матур киләчәк картлыгыбызны бергәләп, бала оныклар бәхетенә күмелеп каршы алыйк. Кодагыйга 60 тулды. Мин ихластан котлыймын. Йөрәгемнән теләкләрне чын күңелдән юллыймын. Бәхетле бул, озак яшә, көтсен алда сөенеш, язмасын алда татырга сезгә олы көенеш. Хөрмәтле Асия Шамиловна, чын күңелдән бар теләкләргә кушылып, матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Çokta uzatasa, isen sağ yere değilsen, uyumda
suzan Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eni Kutlu bulsun beyreme Tuğan günün bilen eni Kadirlim birden bire Telimizge dileklerine Uzun bulsun gımere Tuğan günün bilen eni Kadirlim birden bire Telimizge dileklerine Uzun bulsun gımere Telimizge dileklerine Uzun bulsun gımere Uzun bulsun gımere Asiya Şamil kızı Abliyazovani 60 yaşlık yubileyli to'gan kuni bilan ixlosdan Samara shaharidan o'g'li Rafael, kelini G'aliya bilan aniqlari Danil ham Nadir qutlab, ayirusha yaratulari turida aytasilari kela. 21-asr talablari ankay sendan yiroqroq yashatsa-da kun sayin ko'rishirga mumkinlik bo'lagida. Albatta onisi video elimda oshag'ina. Ammo boridir, kunina bir topqir sening yog'imli tovushingni eshitmasak, nozli qarashingni ko'rolmasak, sening esanligingni bilolmasak bizning kunlar tinish o'zmay. Onig'ing Danil kun sayin bugun abiyimda kelamadi, ya bo'lmasa necha kun tag'in qoldi abining keluvine qadar deb sanay. Men uning uchun sen azizim bek yaqin kishim bo'lding. Aytalar bit, aniga ular ayirusha yaqin bo'ladi. Yo'q, ularga ankaylar minglata yaqinroqdir. Sen yashaganda men yashim, sen sulaganda men sulim. Matur ko'ngilli aniyimiz, abakayimiz, quyoshday ham oyday balqib, bizga nur sebishimiz, yurakdan chiqqan eng jili tilaklarimizni qabul etib olsang edi. Allohning ming rahmati yog'sin senga. Uzun umr, tan sihatligi, sog'lik, ko'nglingdagi jon jilisining nuri sunmisha, surilmisha, bizga yashash shig'anog'i bo'lib turishini tilaymiz. Aniyimiz bizning shin xotin qiz, u bor yoqqa ungan. Osh suv desinmi, uyda jililik, motorlik bo'ldiru desinmi, borisida halindan kela. Biz butun yoqdan da onardan tek o'rnak olib yashaymiz. U g'umrda da arnuli, ashaki so'zlar aytmi. Kelini bilan da bek totu yashab kela. Rabbim, o'zi ona bu motor turmushi uchun ikki dunyoda hid saadati nasiblar qilsin. Men jaylarga tenglim sinankay, shunday jilli sening qushag'ing. Yashari sen ani molda sindirmisha g'oyla ushag'in. Ak yovliqli, ak kulmakli aniyimiz, ko'nglim sening izgi tilakda. Ranjitmading bir kimnidan kay, sen har vaqt bizning yurakda. Daladay ko'ngling, quyoshday yuraging, ko'pmi noz, jililik bir kula. Barisin kechirib, ko'z berib yashovchi izgi jon anisin birgina. Biz baxtlangan sen bo'lganga, balam deb uzilib turganga, rahmat aytib bosh iyamiz senga. Bugun 60 yashing to'lganda. Qadrli Asiya Shamilovna, yaqinlaringizning motor tilaklari shinga oshsin. Ularning muzikal bilagida qabul etingiz. Estevgan şuşu kullarını Yalısımda değilim yüzümde Kullarına kilim secde kılan Rahmeten key barısı işimde Güvinelim key kullarına Yaşırbaşı zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimi
meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim gey kullarına Yaşırmışız zilkar uğruna Senin kullar zidekleri meşakkatli durmuş yoluna Durmuşu değil gelsin yalnız kağı Alışıtkandır indi kullarına yal verirge diye Üzüm şitti erkey kulları Gülinelim erkey kullarına Yaşırmışız zilkar uğruna Senin kullar zidekleri meşakkatli kalkos yollarına Ümidelim gey kullarına Yaşırmışız zilkar virüsünde Senin kullar zidekleri bile meşakkatli şıgındır yoluna Yazgan idim 30 yıl dayar kıdası savaşı bulup şeker Gölye Hanım'a Onu benim eriyim Tula Benim eriyimden ziyar koynar seni Bugün ol eriyim Zalda otura Eni basar Rahmet singa eni basar Bu alkışlar singa Tıpkı bilmez ana kullarına Yazsın iyiydi kayıkken bu yarga Altını karı belen ülkey gelgen Senin isimini o yarga Kuşamı gelen bir derge geledi Kuşamı gelen Yaşırmışız zilkar uğruna Senin kullar zidekleri meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim gey kullarına Yaşırmışız zilkar uğruna Senin kullar zideklerini meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim gey kullarına Devam etamiz. Ablyazova Asiya Shamil qizin yuvaltular orqali o'tgan shaxs bo'lsa da baxtli kishilar sonidan yirtir edim. Chunki bu bir kunlik dunyoda u yolg'iz tugul. Aning bir qorinda yotgan yaqin kishilari bor. Shularning birisi eski Po'latqa bistasida g'umr kechirishi yaratgan singlisi Husniddinova Farida Shamil qizi, o'g'li Ramil, kelini Liliya, bolalari Bulat ham Azamat, Madifurovlar oilasi, qizi Albina, kuyovi Renat, bolalari Usmon da bugun bayramingizda shitda qolmisha. Shulayuk sizni jilli tilaklarga ko'masilari kelar. Opam mening bek sabr, tiynoq, qadrlidan qadrli. Tug'anlik hisin qadrlab yashovchi shaxs. U bizning halimdan kelgancha yordam etib, dil hal bilishib, to'g'ri yo'lga ko'ndirib yashovchi kishimiz. Turmush iptashi bilan ikki totli bolalarini tarbiyalab, o'g'li turmush yo'lina bostirdilar. Qizg'anishga qarshi jiznabizning g'umri qisqa bo'ldi. Opaning par qanotin yo'g'altu og'irlig'in bola oniqlari azaytirga ashiqdilar.
Минем башларыма шундый ук кайгы төшкәч, апам гел янымда булды. Сабырлык кылырга да, бик көчле булырга да ул өйрәтте. Бүген без сиңа апабыз ихластан таза, исәнлеккә төренгән, бәхет ишенә күмелгән гомер телибез. Раббым, гаиләңдә һәр шәк шулай ук иминлек тантана итсен. Бала оныкларын гел сөендереп яшәсеннәр. Бер карында апам туып үстек. Тик син миннән бераз алдарак. Бер әнкәйнең сөтен имеп үстек. Тик син миннән бик аз йылгыррак. Әнкәемә рәхмәт, апа бирде. Сиңа сеңел бирде бер елак. Бәләкәйдән мине карап йөрттең, әле дә син миңа күз, колак. Чат-чот килеш сугышкан чакларның көлкеләре җитә бүгенгә. Синең арттан тыпырдашып үскән сабый чаклар килә күңелгә. Хылык, кыяфәтләр аерылса да, тамырларда бер үк канага. Минем күңел сине сагынганда, синең йөрәк сеңелем дип кага. Рәхмәт сиңа, ни булса да мине үзең кебек якын күргәнгә. Әнкәемә рәхмәт, сиңа сеңел, миңа шундый апа биргәнгә. Рәхмәт, апам, бу дөньяга туган өчен, ата-анага михрибанлы бала булган өчен, балаларны бала итеп, туганнарны туган итеп күргән өчен. Рәхмәт сиңа яши белеп яшәгәнең өчен, кайгы хәсрәт, авырлыкны җиңә алганың өчен, кирәк чакта гафу итә белгән өчен, авыр чакта ярдәм кулы сузган өчен. Рәхмәт, апам, әни кебек булган өчен, аның кебек чын йөрәктән яратканың өчен, колаш җәеп, якын итеп каршы алган өчен, без яшьләргә үрнәк була белгән өчен, киләчәктә якты тормыш, сәламәтлек, бул бәхетле, озак яшә, зинһар өчен. Кадерле Асия Шамилевна, һәр вакытта да шулай якын кешеләрегез тарафыннан ярату һәм хөрмәт сүзләре ишетеп яшәгез. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Апаемның туган көне, көтелеймін шын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Biz bir tamırның gülləri, seni bik də yakın miңа. Uzun ömür selametlik tilep kalamın siңа. Bәхет nurlarına tusun her bir яшисе көне. Бәхет шатлык куанычтан җырлап торсын күңеле. Бәхет nurlarına tusun her bir яшисе көне. Бәхет шатлык куанычтан җырлап торсын күңеле. Туганлыкның кадрене белеп, яши кенә гөрләшеп, аш серләре нур таларга салып бергә серләшеп. Бәхет нурларына тусын һәр бер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәр бер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет шатлык куаныштан
alkışlar, jırlap dursun küngeli, jırlap dursun küngeli. Asiya Şamil kızı Abliyazovanың bir туган kız kardeşi генә түгел, ир kardeşleri de бар. Шуңа бүген Яфаровлар гаиләләре, абысы Камил, энесе Фәрид, тормыш иптәше Венера, кызлары Регина һәм Диана, Хансвяровлар гаиләсе, сеңлесе Фирүзә, тормыш иптәше Рафаэль, кызлары Юлия һәм Лилия, киявләре Евгений, Мәскәү шәһәреннән котлап, бүген юбилей хөрмәтенә шулай ук ирегүле котлау сәламе язганнар. Безнең кадерле кешебез барыбыз өчен дә якты һәм җылы май кояшы сыман гомеребездә олы маяк булып торучы. Әйе, ул үз гомерендә газиз бала, сөекле әни, кадерле апа, чын туган, дус, эшендә хөрмәт ителгән белгеч була алды. Без аңа карап сокланабыз да, гырланабыз да. Шөкер Алла, без бер-беребезгә ярдәм итеп, бик еш бергә җыелып тату гомер кичерәбез. Сеңлебез, апабызның гомер юлы бер тузан бер тегедә куна алмастай бик матур. Ул барысында үзе булдырырга өйрәнде һәм безне дә тормыш авырлыгына бирешмичә яшәргә өйрәтә. Бүген кадерлебез матур юбилейың 60 яшьлек түгәрәк туган көнең җитте. Алдада Раббим исәнлек саулыкка төренеп, бала оныкларының бәхетенә күмелеп, туганнар белән бергәләшеп озак кына яшәргә насыйп итсен. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Туган көнең белән котлап, телим изге теләкләр. Мәңге Раббим рәхмәтләре булсын сиңа бүләкләр. Ходай биргән гомереңне яшәргә насыйп итсен. Авырулар, начар кәеф килмичә кире китсен. Йоклаганда ике якта фәрештәләр утырсын. Һәр көн иртә күзең ачкач бәхетең көтеп торсын. Хәвеф-хәтәр, начарлыклар сине әйләнеп узсын. Ялгыз абынып егылсаң, туганнар кулын сузсын. Уфтанма карап борылып узган гомерләреңә, риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Котлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Хөрмәтле Асия Шамиловна, бар якыннарыгызның да изге теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр йоллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün, kaygılarını biredir ul çıdar üçün. Tatısınlar deyip bir demliknin küçün, tuğanlarını birgendir ul şunun üçün. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek avur sözler iştip üşümesin. Qara məşi aralarını hiç kismesin, Güngel soğuturluk aşı şilleri ismesin. Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar, bir atanın bir ananın balaları. Birden bulup tatulukta birge yaşık, soğunmasın tuğanlıkның araları. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek avur sözler iştip üşümesin. Qara məşi aralarını hiç kismesin, Güngel soğuturluk aşı şilleri ismesin. Жеңел бірге қойғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шул бек татлы. Алыштыра алмай яқты bu dünyada, bir kimde ol tuğan деген büyük zatını. Tuğanlıkның hislerine tapıp düşmesin, yürek avur sözler iştip üşümesin. Qara məşi aralarını hiç kismesin,
Күңел сылытырлык ачы җилләре исмәсен, туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылытырлык ачы җилләре исмәсен.